Кел, сәғат алғанда шәр 1, 2, 3, 4, әйдә дәрескә. Соберемся вместе, мы друзья. Будем поусерднее даже муравья. Тик-так, часики идут. Раз, два, три, 4 на урок зовут. Тизрәк җыелыйк та дуслар бергә. Өйрәник татар телен, әйдә. Дуслар, сәлем. Ләйләне күрмәдегезме? Күрәсезме? Без бүген роботлар. Сәлем, дуслар. Малайларға әйтмәгез. Бүген дәрес булмый. Чөнки сез ракетага утырып очып китәсез. Алихан, мин аңладым. Ракета, робот. Дәрес, Сулайман. Әйдәгез тизрәк кайтыгыз. Дәрес башлана. Ярар инде, ачуланмагыз. Дәресне башлыйбызмы? Дуслар, безгә кушылыгыз. Өйрәник татар телен, әйдә. Мин сезне Р хәрефе һәм авазы белән таныштырам. Малайлар, Р нинди аваз? Ничек уйлыйсыз? Тартык. Афәрин, Алихан. Әйе, Р авазын әйткәндә тиртәләр ышырый. Дөрес, бу тартык аваз. Р авазы бик хәйләкәр аваз ул. Шуңа күрә бу авазны дөрес әйтер өчен төрле күнегүләр эшләргә кирәк. Минем арттан кабатлагыз. Телләрне искә аңкауга бәреп шакылдатабыз. Тагын бер күнегү, игътибар белән карагыз. Телне өскә аңкауга ябыштырабыз, авызны булдыра алган кадәр зуррак ачабыз. Шулай итеп телне таттырабыз. Буламы, малайлар? Була, Ләйлә. Һәм тагын бер күнегү. Телләр белән иске тешләрне чистартабыз. Хәзер бергәләп укыйбыз. Өйрәник татар телен, әйдә. Беренче хәреф икенче хәрефкә таба йөгерә. Хәтерлисезме? Ра, рә, ру, ру, р, ри. Сулайман, хәзер син укы инде. Ру, ру, рә, ри, ра, рә, ру, ру, рэ. Афәрин, укуыбызны дәвам итәбез. Ак, ар, ук, ур, ил, ир, үт, ур. Алихан, хәзер синең чират. Ак, ар, ук, ур, ил, ир, үт, үр. Булдырдыгыз, дусларым. Кирәсе биремне тыңлагыз. Узган дәресләрдә өйрәнгән хәрефләрне дә кабатлыйбыз. Күрәсезме? Хәрефләр илендә буталчык. Алар адашканнар. Сүзләр дә буталган инде. Карагыз әле, бу нинди сүз? Нинди хәреф җитми? Бу нарат, р хәрефе җитми. Дөрес, Алихан, бу нәрсә? Бу имән хәрефе кирәк. Күркә у хәрефе югалган. Кәлтә
Л хәрефе кирәк. Кызга хәрефе кирәк. Әфәрин! Тағын бір тикшеріп қарыйық әле. Дұрыс булдымы икән? Дұрыс укысагыз, рәсем барлыкка киләчәк. Мен. Нарат. Күркә. Кәлтә. Кызлар. Әфәрин, дуслар! Ләйлә. Әйдә тагын роботлар булып уйныйк инде. Ярый, эш беткәч уйнарга ярый ул. Дуслар, таныш булыгыз. Р хәрефе. Укыгыз. Ра. Ру. Ри. Рә. Ре. Ру. Сол булыгыз. Укыгыз. Кел, сәгать алга дәшә. 1, 2, 3, 4, әйдә дәрескә. Соберемся вместе.